Осия Юнусова. Киш утырганда. 3-нче бүлек. Эй, ахирәткәем, шәйеңне бу кадәр үк үтүтүләп ясама. Бигрәк каты итәсең. Майбәдәр кортка түгелле? Юк, шәйенә күрә куе тыела. Чыгышы бик әйбәт. Майбәдәр кортка дигәннән, ул бит куе шәй белән кан басымын дарулы икән. 90-ын үткәненә дә байтактыр инде аның. Таягын аркасына аркылы куеп, йөгереп торган көне әле аның. Сөннәт ашына да килгән иде. Шәйне бу баланың анасы, киленем, Казаннан алып кайтты. Күчтәнәчләре тагын да бар, аларын уразага кергәч, сәхәрдә ашарбыз синең белән. Яшеребрәк куйдым әле. Ашарбыз, Алла буйырса. Менә безнең идә яшергәне дә тормый торган иде. 10 бала бит. Мич тутырып тегермән ташы чаклы ипекәйләр салам. Исәбен берсен бер ашауга җиткерү. Тигезләп төгәлләп бүлеп куям, 12-гә бүлгәч күп тими. Үзебез дә бар бит. Көтүгә чыкканына, якырга киткәненә күбрәк куясың. Туймый инде тамаклары. Туймасалар да аш түгел. Ашау белән ашау арасында телемнәр югалагына бит. Рәхмәт төшкерләренең кайсысыдыр бүтәннәр өлешенә керә. Сәриясенең кесәсеннән ипи балчыгы чыкты. Ун арасында бердән-бер кыз бит. Кызлар күп ашамый дип, аның өлешен кыса төшкәнмен күрәсең. Әмма күтенә чыбык төшердем. Шул кызым миңа прокурор кушаматы такты. Ул кызың дөньяда бер матур булып үсте инде, тәүфигы арткара. Аллага шөкер әле. Шул бала атасының Газзадагы сандыгын алып кайткан. Үткенлеген кара син аның. Бер тапкырында сорый бу миннән. Газзаттей безгә туган тиешлемени ул, нишләп ул гел минем аркамнан сөеп кала дип. Безнең авыл кешеләренең әдәбен генә күр. Газзаттей атаңның беренче хатыны бит ул дип, теш агартучы табылмаган. Уйлаганда юк инде аны. Газзадан баласы булмаган бугай шул Вәли абзыйның. Булмаган. Аннары безнеке читтә дә күп йөргән. Бер сандыгы булган икән аның. Шул сандыкның капкачына бөтен булган җирләрен яза барган. Ташкенты да, Бакуы да, Уфасы да калмаган. Хөнәрле бит ул. Шәйхулла абзый белән пышкы ярырга да чыга торган иде. Андый эш булмаганда туннар текте. Теле белән бөтен урам баласын авызына каратып тота торган иде. Укытучылар мәктәп балаларын аның сөйләгәннәрен язып алырга дип алып килә торганнар иде. Сине дә шул теле белән караткандыр инде ахирәт. Мин сиңа сөйлим хәзер ничек булганын. Мин Вәлине күргәндә, ул Газзасын теге юл сандыгына әйберләрен тутырып, әниләренә азатып куйган иде инде. Буларны мин соңыннан белдем. Бер вакыт әтәй миңа тун тектерергә уйлады. Тегүчегә шушы минем карт янына инде. Алып барды, текте бу миңа тунны. Киеп карадым, таман гына, әйбәт кенә, тик сул җиңен ялгамаган. Әткәй белән бер бардык, 2 бардык. Тун һаман әзер түгел. Инде әткәйнең һаман минем белән йөрисе килми башлады. Тора-бара тегелмәгән җиңенең сере дә шишелде. Бер заман әткәй тегүченең кызыңны миңа кияүгә бирсәң, тун әзер булыр дигән сүзен алып кайтты. Тун киеп карарга йөргән арада үзеңнең дә йөрәгең кузгалган булгандыр инде. Атаң кыстаганга гына чыкмас идең. Элек бит егет җилән җитеш иде, кыз 40 азрак иде. Вәли абзый да синнән аругына олы иде бугай. 19 яшькә. Ярый әле олы булган. Булай да 12 бала табырга өлгердем. Дөньяның ачысын да, төшесен дә туя күргән икәби. Хәзер инде хикәятләрен йотлыгып тыңлаучы 11 яшьлек кызыкайның барлыгын да онытып, байтак серләштеләр әле. Берәм-берәм дөньядан китә барган улларын сагынып, сыктап талдылар. Сүз җаена йокыга куерган бала, әбиләренең кымган шылтыратып ишек алдына чыгып кергәннәрен, туятлары кыңгыраулары дип уйлап тешләнде. Йокыдагы кызның баш мие кич утырганда ишеткән иң зур яңалыгын аңлый алмый идәде. Гайшәнең әтисе бәләкәй әбинең үги малае икән бит. Димәк, бәләкәй әбекәй аның үги әбисе. Үги
әйбәт дигән сүз икән бит. Әнә үги әбие кызның курчагына биргән итәкле күлмәк тегеп утыра. Көне буе теккән иде ул аны. Матур булган иде күлмәк. Әнә аксакаллы бабайы песиенең тәпиенә үлчәп чабата үрә. Бала җанлы бу икәү Гайшаның күңелен күрү өчен тырышалар. Үз бабайы белән үги әбие. Әнә әбекәе ыстан янында киндер тукый. Әнә ак киндер алъяпкыч бәйләгән бабакайы ык үреннән чана тартып менеп килә. Тол тиягән. Әнә әбекәе алъяпкыч итәгенә Гайшаның күз яшьләрен сөртә. Әнә тагын ул күрше балалары җиләккә киткәндә Нәүмиз булып идән калган Гайшаны ияртеп, бөтен эшен ташлап, имәнлеккә җиләккә китеп бара. Кыз бала йөрәген сулышлары белән җылыткан бабакайы белән әбекәен, гаҗәп тә якын кешеләрен әле бер сүрәттә, әле икенче сүрәттә күрә-күрә төн уздырды. Бала чагын гына түгел, бөтен гомер юлын нурландырып торачак сүрәтләр иде булар.